Кадрия Дамировна, менә безнең җирлектә бөтен җиләк-җимешләр дә үсми. Ләкин безгә көн дәвамында бик күп кенә микроэлементлар кирәк. Менә үзебездә үсә торган җиләк-җимешләрне генә ашап, без ул микроэлементларны тулыландыра алабызмы? Белгечләр көн саен җиләк-җимешләрне 400 граммнан кимдә булмаган күләмдә кулланырга киңәш ителә. Сезонлы продуктларны без куллана алабыз, әлбәттә. Татарстан стат мәгълүматларының буенча Татарстанлар җиләк-җимешләрне һәм яшелчәләрне Азрак кулланалар. Азрак кулланалар. Шуңа күрә нинди ел фасылына булган карамастан, көн сайын без үзебезнең рационга җиләк-җимешләрне кертергә. Инде әлбәттә җәй көне бездә инде җиләк-җимешләр күбрәк үсү сәбәпле аларны инде күбрәк кулланырга мөмкин. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар теләп калабыз.